Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Бушка сатам. Колготки алдым, бердиләр носки. Татарстанда кара җымга башланды. Шатланыргамы, яисә уйланыргамы? Серләрне Алия Хайретдинова ачты. Яңа елны яңа фатирда. Ни өчен азнакайлар үзләренең фатирларын акыллы дип йөртә? Аларда кунакта Филүзә Хәмидуллина булды. Жир бар, әмма анда түзеп булмай. Проект буенча бөтенесе матур кебек бирелгән. Ну, чынлыкта сез үзегез күрәсез. Күп балалы гаиләләр үзләренең җир участокларында кайчан йорт төзи башлар. Гөлназ Сайфетдинова. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатында волонтерлар нинди булырга тиеш? Аларның вазифалары элеккечә бик югары. Волонтерлар кабул итү үзәгендә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Татарстанда кара җымга башланды, тик аның Казанда аздан гына кара көне булмый калды. Башкала халкы зур ташламаларга ышанып, кибетләрне яуларга әллә ни ашыкмады. Гәрчә 80%-ка кадәр файда вәгъдә итүчеләр булса да. Шулай туры килде ки, бүген сатып алудан баш тарту көне дә икән. Халык анысын сайлаган мәле гомумән вәгъдәләргә ышанмыймы? Кара җымганы кем акларга тырышты? Алия Хайретдинова материалы. Бу көнне сатучылар да ягымлырак елмая сыман. Кара җымга көндә булмый, ташлама, сейл дигән төшенчә инде күптән татарстанлылар теленә керде. Эшсез бәягә товар алырга теләүчеләр шактый. Әлбәттә, мондый скидкаларга кеше күбрәк килә, бөтенесе дә скидкаларга омтыла, һәм без аларны бөтенесендә көтеп калабыз. Сәүдәгәрләр көтә, ташламалар яратучылар ашкына, тик кара җымганың файдасын сизерләр микән? Некоторые вещи скидывают, некоторые, наоборот, завышают и как будто бы скидку делают. Сколько раз вот по пятнице не ходил, никогда вот не находил, чтобы скидки действительно были. Не знаю, я не вижу никакой акции. Конечно же, радоваться всего рода. Ләкин асылында нәрсә, ни өчен сәүдәгәрләр эшсезгә товар бирергә әзер? Это очень выгодно для продавца. Бу сатучылар өчен бик кулай. Кара җымганы сатучы көне дип атарга була. Кайсы яктан карасаң да, аларга булган уңай якларны санап бетереп булмый. Артык әйберләрне сатып җибәрү, озак яткан товардан арыну. Кара җымганы ялган дип атап булмый, дөресрәге яхшы уйланылган маркетинг адымы. Ул исә тулысынча халык психологиясенә нигезләнә. Сейл, ташлама сүзләре кеше миенә гипноз кебек тәэсир итә ди белгечләр. Гипнозга бирелсәң дә үзеңә тиешле булган уңай яклар турында да онытмаска кирәк. Товар продается по акции, еще дополнительно. Товар акция белән сатыла икән, ул нидән гыйбарәт, шуны белергә кирәк. Кай вакыт бүләк бирелә, ешрак киләсе сатып алуга ташлама карала. Уңайсыз хәлдә калмас өчен акцияның нечкәлекләрен белергә кирәк. Татарстанда кара җымга сатып алудан баш тарту көненә туры килгән, ләкин аңа да карамасан сәүдә үзәкләренә кешеләр агыла. Инде кичкә таба аларның саны тагы да артачак дип фаразлый сатучылар, ләкин инде хәзер машина куярга буш урын табу җиңел түгел. Кара җымгага ак җымга белән җавап бирергә теләүчеләр дә барлыкка килгән. Башкаларга карап тордык та инде, ник әле безнең җымга көн кара булырга тиеш һәм бөтенесенә каршы булып без үзебез ак җымга игълан иттек. Ак булса да, кара булса да, бу җымга халыкны җәлеп итү өчен уйлап табылган. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Шиһабеддин Мәрҗани һәйкәлендәге язулар 4 телдә булырга тиеш. Бүген Рөстәм Миңнеханов шундый йөкләмә биргән. Исегезгә төшерәбез, һәйкәлне сишәмбе көнне ачкан иделәр. Президент анда атаклы шәхес фамилиясенең бер телдә генә язылган булуына игътибар иткән. Бу кадрлардан күренгәнчә, һәйкәлнең алдындагы язуы рус телендә. Ә менә аның читендә дин әһленең канатлы сүзләре 3 телдә китерелгән. Булачак үзгәрешне бүген Казан Кремлендә расладылар. Рөстәм Нургалиевич һәйкәлдә бер телдә генә булган язмага игътибар итте һәм инде шул ук вакытта профиль министрлыкка бурыч куйды тиздән бу сорауны хәл итәргә һәм инде шулай ук Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге һәйкәлдә киләчәктә тагын 3 телдә язма булачак. Өр-яңа Ми-38Т вертолеты тәүге тапкыр күккә күтәрелде. Аны бүген Казан вертолет заводында сынап карадылар. Очкычны премьер Алексей Песошин белән Россия вертолетлары холдингы башлыгы Андрей Багинский күзәтте. Вертолет Россия оборона министрлыгы заказы буенча җыелган. Бүгенгә шундый 2 очкычны сату турында килешү төзелгән. Техниканың отышлы мөмкинлекләре аны җитештерү һәм сәүдә итү күләмнәрен арттырыр дип өметләнәбез. Бу яңа перспективалар ача дип искәртте федераль башлык.
Алар яңа елны кайда каршы аласын бүгеннән белә инде үзләренең фатирларында. Бүген Азнакайда яңа торак йортны кулланылышка тапшырдылар. Монда социаль ипотека программасында торучылар яшәячәк. Бу Татнефть хезмәткәрләре. Йортлары да гади генә түгел, аны акыллы дип йөртәләр. Нәрсәне кеше ярдәменнән башка үзе генә башкара. Филүзә Хәмидуллина күреп тә сынап та кайтты. Габдуллинар гаиләсе өчен бу кыш бәйрәмнәргә бай булачак. Икенче бәбиләрен алып кайтарга санаулы көннәр калганда 3 бүлмәле фатир алдылар. Хәзер бәби туенда, үй туенда бергә уздырырга туры киләчәк ди алар. Фатирны социаль ипотека программасы аша 3 ел көтәләр. Впечатление әйбәт, шатлык. Долгожданный все-таки квартира бар, безнеке. Сәгыдиновлар 15 ел бергә 2 бала белән моңарчы 3 төбе кадәрле бүлмәдә яшәгәннәр. Bütün условиялар бар, инде квартирада иркен, балаларга туры, балалар инде бәләкәй күңелдән соң инде балаларга бик ошады, менә иркен, алар җигәрәләр уже. Фатир ачкычларын бүген 60 гаилә алды. Яңа йорт иң заманча технологияләрне исәпкә алып төзелгән. Һәр катта җылылык исәбе үзәге бар. Акыллы йорт интернет аша счетчик саннарын үзе җибәрә. Отопление, кайнар су, салкын су, газ, бүтән нәрсә ялганган интернетка. 20 көнне салдырганда общедомовой приборны автоматически безнең база бар, шул базага кирип, һәрбер квартирадан салдырабыз показанияларны. И бер нинди разница килеп чыкмый. Фатир хуҗалары йорттагы температураны үзләре кили ала, идәндә җылытыла. Бу районда әлегә шундый беренче акыллы йорт. Әлеге программа кысаларында 2018 ел башыннан 5700 Татарстан гаиләсе үзләренең яшәү шартларын яхшырткан инде. Чагыштырып карасаң, бу Әтнә район үзәге халкы кадәрле. Тагын 4000 гаилә ел азагына кадәр фатирлы булырга тиеш. Азнакай районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Әмма Казанның Мелодия торак комплексында фатир көтүчеләр үй туе турында хыяллана гына. Алар монда тораклы булыр өчен өлешләп акча керткән була. Әмма йортны тапшыру вакыты 3 тапкыр күчерелә. Бүген алар Дан скверына пикетка чыкты. Габишев урамындагы 18 катлы йорт 2016 елның 2нче кварталында төзелә башлый. 2017 ел ахырында тапшырырга тиеш булса да, әле дә юк. Безнең яшәргә урын тоже юк, снимай итәргә квартирлар. Ул безгә, кыйммәткә төшә, ипотека түләргә, мат көтеп йоталып бөтен кеше алган монда күбесе. Бер ел аштан инде акчасын түлибез, квартира юк, һаман срокларны күчерәләр артка. Планировали заехать в конце этого года. Ел ахырында күчәрбез дип планлаштыра идек. Бер фатирда 3 гаилә яшибез. Шуңа уңайсызлыклар бик күп. Үзебезнең пычмагыбыз кайчан булыр, билгесез. На все наши обращения безнең мөрәҗәгатьләребезгә төзүче компания теләмичә генә җавап бирә. Вакытларын да әйтми, сорауларыбызга төгәл җавап ала алган юк әле. Без йортны тапшыру вакытын ачыклар өчен төзүче Пик Плюс компаниясе белән элемтәгә кердек. Телефон аша берничә датаны атадылар. Ноябрь ахыры һәм ел ахыры. Тик оннары аңлатма бирүдән баш тарттылар. Руководство сказало, что ни на какие вопросы отвечать не будет. Җитәкчелек бернинди сорауларга да җавап бирмәм дип белдерде. Буш кырда юлсыз, ут-сусыз яши алмыйлар. Бирелгән участокларның кадастр бәясе югары, салымы шактый чыга. Күп балалы гаиләләр яңа проблема белән очрашкан. Зур Дәрвишләр бистәсе янында 300 участок бүленгән. Инфраструктура булмагач гаиләләр йорт төзей алмый, милек алырга кыйммәткә төшә. Мәсьәләгә ачыклык кертүне сорап алар безнең редакциягә шалтыратты. Проблеманы Гөлназ Сайфетдинова өйрәнде. Вот здесь расположен у нас участок, составляет он 7 соток, то есть это кусочек земли в поле с березками высотой. Казанга якын бу җир участокларын алу өчен 3 бала гына җитми. Аларны 4 һәм аннан да күбрәк баласы булганнарга бирәләр. Галиевлар чиратта 2 ел торган, теләкләренә ирешәләр, әмма хыял чынга ашмый. Мы эту землю давно ждали. Без бу җирне күптән көттек, тизрәк өй салырга хыялландык. Урынын күрүгә үк кәеф төште. Куллар салынды. Монда килү өчен юл да салынмаган бит. Участокларга илтүче юлда машиналар бата. Участокларны 2 ел элек бирә башлыйлар. Әлегә монда бер генә йорт салынган, алар утны үз хисабына уздыра. Күпләр моның өчен акча җиткерә алмыйбыз ди. Безнең участок магистральный бик ерак урнашкан. Шуңа күрә без уйлыйбыз, безгә 50 меңнән башлап, 100 меңгә хәтле электрон тоташыр өчен шундый бәя килердер. Земля как бы есть, а толку нет. Җир бар, әннән файда юк. Үз акчабызга эшләтү безнең хәлдән килми. Ирем генә эшли. Мин декретта 4 бала. Әгәр Каймардагы кебек җыелышып 550 сумнан эшләсәләр, бу сумманы күтәрә алыр идек әле. Газ, канализация үткәре, ут сузу республика бюджеты өчен дә катлаулы мәсьәлә, муниципалитет өчен бигрәк тә дип җавап бирделәр башкарма комитетта. 2018 ел программасы буенча бу участокларга юл салу каралмаган. Әлегә халыкка көтәргә кала.
Көтәргә, әмма жер салымын түләргә. Ул ел сайын 4000 сум тирәсе килә диләр. 7 сутыйның кадастр бәясе 1 миллион сумнан арта. Чөнки шәһәр кочагында. Несправедливо, что цена за сотку земли без воды, газа, света, без дорог составляет более 150 тысяч рублей. Кадастр бәясен төшереп булады юристлар суд аша яки Росреестрдагы махсус комиссияга мөрәҗәгать итеп. Нужно будет рассматривать, почему не согласны. Комиссиядән ни өчен риза булмаулары каралачак. Техник ялгышлык киткәнме? Бу участокларның кайда урнашканлыгы, инфраструктурасы турындагы төгәл мәгълүматлар бирелмәгәнме? Моны ачыклаячаклар. Программа 6 ел эшли, 5000-нән артык гаилә җирле була. Быел тагын 248 участок бүленә. Ләкин бар җирдә диярлек инфраструктура мәсьәләсе хәл ителмәгән. Федераль хөкүмәт участоклар бирү турында карар кабул итсә дә, инфраструктура үшін финанс чыганакларын билгеләми. Гүлназ Сайфетдинова, Анна Гратнова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Ризык пешергәндә халат, башлык кимиләр балаларны кайнар ризык белән тиешенчә тәэмин итмиләр. Казанның 12 мәктәбендә санитар кагыйдәләрне бозу очраклары ачыкланган. Прокуратура тикшерүе күрсәткәнчә, кайбер белем бирү йортларында менюны башкарма хакимият органнары белән килештермиләр. Эшкә медицина күзәтүен узмаган хезмәткәрләр җәлеп ителгән. Моннан тыш икенче сменада укучыларны 2 тапкыр ашату урынына 1 тапкыр гына кайнар ризык белән тукландырганнар. Балаларга ризыкны сайлау мөмкинлеген биргәндә исә ашамлыкның энергетик кыйммәте исәпкә алынмаган. Нәтиҗәдә балалар тәүлек эчендә алырга тиешле витамин һәм микроэлементлардан мәхрүм кала. 4 кеше дисциплинар җаваплылыкка тартылган. По результатам проверки тикшерүләр нәтиҗәсендә азык-төлек һәм социаль туклану департаменты генераль директорына кимчелекләрдән арыну бурычы куелды. Бу юнәлештә эшләр башланды инде. Шәһәр прокуратурасы бу мәсьәләне аерым контрольгә алды. Сүз монда Казанның азык-төлек һәм социаль туклану департаменты карамагындагы мәктәп ашханәләре турында бара. Бу мәгълүматны безгә монда расладылар. На данный момент все обучения были проведены сотрудниками. Бүген барлык хезмәткәрләр дә санитар нормалар буенча өйрәнүләр узды. Бу турыда медицина кенәгәләрендә барлык тамгалар да бар. Ризык пешергәндә махсус киемнән булырга кирәклеге хакында өстәмә инструктаж үткәрелде. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруның төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатында волонтерлар нинди булырга тиеш? Аларның вазифалары элеккечә бик югары. Волонтерлар кабул итү үзәгендә Илдар Сафиуллин да булып кайтты. Ялтада президент белән рәсми булмаган очрашу. Бүген Владимир Путин төбәк җитәкчеләре белән очрашып, май карарларын тормышка ашыру буенча Дәүләт Советы президиумы утырышын үткәрде. Очрашу яңа форматта уза. Россия төбәкләре җитәкчеләре белән әңгәмә рәвешендә. Анда Рөстәм Миңнеханов та катнаша. Ул демография һәм сәламәтлек саклау, фән һәм мәгариф төркемнәрен берләштерүче түгәрәк өстәл артында. Аның янәшәсендә Түбән Новгород, Иваново, Томск өлкәсе, Камчатка край җитәкчеләре. Бүген парламент башлыгы Фәрит Мөхәммәтшин Белоруссиянең Россиядәге илчелегенең Казандагы бүлек җитәкчесе Олег Исаевны кабул итте. Очрашуда ике республика арасындагы икътисади парламентара хезмәттәшлекне үстерү турында сөйләштеләр. Татарстан белән Белоруссия күптәнге партнерлар. Бүген товар әйләнеше елга 1 миллиард долларга җитә. Татарстан аннан авыл хуҗалыгы техникасын, автобуслар сатып ала, ә Белоруссиядә безнең нефть химиясе товарлары, ягулык майлау материаллары популяр. 2002 елдан Минскида Татарстан вәкиллеге бар, 2011 елда Казанда Белоруссия вәкиллеге ачылган иде. Татар телевидениесе өчен зур югалту. Хезмәттәшебез Татарстан Яңа Гасыр каналының Башкортстандагы хәбәрчеләр пункты җитәкчесе Фәнис Фәтхи каты авырудан соң вафат булды. Әле узган ел гына аны Татарстанның атказанган матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр хезмәткәре дигән мактаулы исемгә лаек булуы белән тәбрикләгән идек. Кызыклы репортажлары белән һәрдаим күрше республикадагы милләттәшләр тормышын яктыртып барды, әмма авыру аяусыз. Ул безнең хәтердә көчле журналист, халкына хезмәт иткән шәхес булып озак сакланыр. Киләсе материал аның якты истәлегенә багышлана. Исәнмесез, безнең чираттагы сәфәребез Башкортстанның Миякә районына. Лимоннарда аеруча лимоннар үстерүгә зур игътибар бирелә. Кайбер сорт лимоннарның авырлыгы 3-4 Татарстан белән күрше республиканың үзенең репортажлары белән бәйләп торган журналист, үз хәбәрчебез, Үрнәгир һәм ике кызы өчен кадерле әти, аяусыз авыру хезмәттәшебезне арабыздан бакыйлыкка алып китте. Төп горурлыгы әлбәттә инде алмагачлары. Биредә 80ннән артык сорт алмагач үсә. Фәнис Фәтхигә нибары 57 яшь иде. Башкортстанның Бүздәк районы Кәпәй-Кубай авылында туа. Бала чактан иҗатка тартылган ул. Кечкенәдән мәкаләләр язган. Зур хыялы егетне Казан дәүләт университетының журналистика бүлегенә алып килә. Иманлы, милли җанлы халкы белән горурлана бу төбәк.
Узган гасырның 30-нчы елларына кадәр Тәпәрештә 3 мәчет булган. Хезмәт юлы бай. Башкортстан дәүләт телерадиокомпаниясе радиосында татар редакциясе баш мөхәррире, соңрак Кызыл таң газетасы һәм Азатлык радиосының Башкортстандагы хәбәрчесе. Мюнхен һәм Прагадан ул радио тыңлаучыларны кызыклы хәбәрләре белән озак еллар таныштырып тора. Ә моннан 7 ел элек Уфада ТНВ хәбәрчеләр пункты ачылгач, аның мөдире итеп билгеләнде. Безнең халыкта бик матур бер әйтем бар. Кеше китә, җыры кала диләр. Менә Фәниснең эшләгән сюжетлары, язган мәкаләләре безнең әле халкыбыз күңелендә озак сакланыр дип уйлыйм. Без аның белән чын мәгънәсендә бик матур, бик яхшы эшләдек һәм бу безнең өчен зур югалту. Башкортстан татарлары турында кызыклы репортажлар, Фәнис Фәтхинең материаллары ике арада булган туганлыкны, рухи күперне ныгыта торган җыллык белән сугарылган иде. Кешеләр белән оралашканда да искиткеч ачык күңеленә, тормышны яратып яшәүне игътибар итми калмый идек. Фәнис Фәтхи көрәшчегә җиңүле юк исемле китап авторы. Авыруы ни кадәр көчле булса да, ул ахырга кадәр көрәште. Хезмәттәшебезне шимбә көн Бүздәк районы Кәпәй-Кобай авылында җирләячәкләр. Россиянең бөек исемнәре проектында 120 меңнән артык татарстанлы тавыш биргән Казан белән Бегеш аэропорты өчен исем сайлау дәвам итә. Башкала аэропорты өчен иң күп тавыш Габдулла Тукайга бирелгән 48 меңгә якын, Бегешне Николай Лимаев дип атарга теләүчеләр 21 меңнән артып киткән. Исегезгә төшерәбез, әлеге проект 30 ноябрьдә тәмамлана. Сез дә тарихи вакыйга шаһитлары булырга ашыгыгыз. Все-таки я бы выбрал Тукая, наверное. Достаточно-таки великий человек. Тополев килешә инде, Тополев бит инде ул специально самолетлар буенча, ниләр буенча. Мин Тополевны сайлар идем. Определенно Муса Джалил. Муса Джалилне сайлар идем. Мин аны кичкенәдән беләм. Аның шигырьләрен укып, өйрәндек. Әтием бик яратып укыйдыр яларның шигырьләрен. Яттан белә торган барсында. Муса. Ни өчен? Чөнки ул безнең герой. Мин Муса Джалилне сайлар идем. Тукай. Не знаю, звучит, мне кажется, интересно. Казанда Галамарт федераль шелтәре тагын бер кибетен ачамында 7000 төрдәге товар тәкъдим итәләр. Балалар уенчыклары, канцелярия, савыт-саба, төзелеш инструментлары, автомобиль кирәк-яраклары. Иртәгә Галамартка килүчеләрне нинди бүләкләр көтә? Иртәдән халык Галамартка ашыга. Кибеттә 7000 төрле товар бар. Һәр кеше үзенең күңеленә хуш килгәнен табарлык. Бәяләр шактый очсыз. Миңа бик ошады. Ассортимент бик күп. Миңа бу кибет бик ошый. Менә һәрбез йөрибез, җыябыз, нәрсә кирәк безгә. Минем список бар. Бик күп алам мин хәзер. Сайларга әйбер күп, бәяләре арзан. Цены нормальные. Не большие, скажу вам так. Можно что купить. Иртәгә Галамартка килүчеләрне сюрпризлар көтә. Балаларны тәмтомнар, өлкәннәрнең кәефен артистлар күтәрәчәк. 500 сум товар сатып алган һәр кеше лотереяда катнаша. Аның өчен купон гына тутырырга кирәк. Казанцев ожидает множество призов. Это бытовая техника, а самый большой приз – это телевизор. Казанлыларны бик күп бүләкләр көтә. Бу көнкүреш техникасы. Иң бәхетле кеше зур телевизор отачак. Иртәгә Галамартта көндезге 10-нан кичке 7-гә кадәр сәгать сайын бүләкләр уйнатылачак. Иң зур бүләк, зур телевизор җиңүчесе 19 сәгатьтә билгеле була. Кем волонтер? Без волонтер. Аларның девизы гади, эшләре җаваплы. Бүген Казанда волонтерлар җыю үзәге ачылды. Анда киләсе ел Татарстанда узачак эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатында эшләргә тиешле вәкилләрне сайлап алалар. 3500 волонтер кирәк, 12000 гариза кабул ителгән. Бүгеннән үк кунаклар кабул итүчеләр белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Хәйрия Халитова яңа үзәккә беренче килде. Хәзер аны алкышлап каршы алсалар, тиздән үзе Казанга килүче кунакларны көләч йөз белән кабул итәчәк. Хәйрия апа исемем исеммә туры килә ди, аралашырга ярата. Характер кешедән килә все-таки. Яшь вакыттан ук. Аны былай үзең ясап булмый, кылынып булмый. Үзеңнән килә ул. Казанда эшче һөнәрләр буенча дөнья чемпионатын оештыручыларга ярдәм итәчәк волонтерларны җыю үзәге ачылды. Аларга бүген Хәйр Фатиханы җитәкчелек бирде. Әгәр дә кешегә ул бер ике иптәшенә әйтәчәк, өч иптәшенә әйтәчәк. Җүнне шәһәр матур республика дип. Әгәр дә ашамый икән, ул бер 10 кешегә шалтыратып, монда бүтән килмәгез дип әйтмәсә, ул җукларга ятмый. Шуңа күрә аларның вазифалары элеккечә бик югары. Без инде аларга
төрле яктан ярдәм итәрбез. Күп кенә кешеләр беренче тапкыр килгәндә аларга күп нәрсәне аңлатырга кирәк. Алар монда күп нәрсәне белми, шуңа күрә аларга якты чырай белән иштән үк бу яхшылык күренеп торырга тиеш. Инглиз телен белү төп таләп, аралашуда кыенлыклар булырга тиеш түгел. Берничә минутлык әңгәмә барышында кешенең әзерлеге ачыклана. Кандидатларның күзләре бик якын кебек янарга кирәк. Чын күңелдән чемпионатта катнашырга. Марсель Галиевның волонтерлык тәҗрибәсе бар, конфедерациялар кубогында һәм башка ярышларда эшләгән. Чемпионатта да сынатмаган. Мин бик яратам кешеләргә булышырга. Ул мероприятиеларда бик кешеләр белән сөйләшеп торам да. Бөтен дөньядан киләрләрмәндә дә. 2019 елдагы дөнья чемпионатында 3500 волонтер хезмәт күрсәтәчәк. Татарстаннан тыш Россиянең башка төбәкләреннән дә җәлеп итәләр. Кандидатлар киләсе елның март аена кадәр сайлана. Аннан соң укыта башлыйлар. Волонтер? Я волонтер! Илдар Сафиуллин, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айган. Бу көннәрдә Казанда көрәш буенча чемпионат башланды. Анда безнең республиканың район һәм шәһәрләренең генә түгел, хәтта армия сафларында хезмәт итүче егетләребез дә бил алышырга кайткан. Кайсы көчлерәк соң? Барлык җиңүчеләр дә иртәгә билгеле булачак. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Белкада кара җомга. Бары тик 3 көн эксклюзив кышкы пәлтә һәм барлык туннарга 40%-ка кадәр ташлама. Белка, Татарстан 7. Автоцентр марка Nissan. К этой распродаже год готовился. Успей взять свой Nissan с выгодой до 350 тысяч рублей. Звони 4 пятерки 3 единицы. Имплантация зубов с выгодой более 11 тысяч рублей. Премиальное качество, доступное всем. Городская стоматология 555 44 44. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. В клинике Медел уникальное лечение варикоза ног на любой стадии. Оптовые поставки от татарстанского производителя охлажденной, свежей, свежемороженой рыбы, филе судака, полуфабрикатов. 8 986 717 63 97. Только с 15 сентября по 20 декабря акции для пенсионеров. Цена за путевку всего 1500 рублей в сутки с лечением. Санаторий Ливадия, Казань. Татарстан җыр һәм би ансамбле концерты 12 декабрь Камал театры, 14 декабрь Ленин мәдәният сарае. Кәрим Тинчурин театры 85 еллык юбилей уңаеннан 22-23 ноябрьдә Яршаллада спектакльләребезгә рәхим итегез. Фирдус Тямаев сезне 21 ноябрь Чебоксар, 22 Түбән Новгород, 25 Мәскәү, 28 Оренбург шәһәрләрендә көтеп кала. Виталий Ага продюсерлыгындагы кышкы моңнар 2018 концертларын тәкъдим итә. Республикабызның шәһәр, районнарында яшәүче җыр моң сөюче дусларыбызны искитмәле тамаша, онытылмас очрашу һәм бүләкләр көтә. Яшиләве 6+. Ул көн якынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халыкара татар җыры эстрада фестивале. Тагын бер адым. 5-196. Генераль партнер Татнефть компаниясе. Кабатланмас. Бердән-бер һәм сокландыргыч Татарстанның халык артисты Нәфкать Нигъматуллин 9 ноябрь Казанда Уникста очрашырбыз дуслар. 31 гыйнвар Ләйсән Хаҗиева барыгызны да Уникс районында узачак милли стильле концертына чакыра. Катнашалар Фирдус Тямаев, Гүзәл Уразова, Әнвәр Нургалиев, Гөлназ Сафарова, Резилә Әхмәтвалиева һәм башкалар. Китә алмый ташлап, җирне, күкне, эшне, үзешен көтми. Китә алмый кеше. Көрәш алар өчен яшәү рәвеше, җиңү яулау төп максат. Бүген Казанда милли спорт буенча Татарстан чемпионаты башланды. Анда 400-дән артык пәһлеван җиңүчеләрне ачыклый. Ярышка яңалыклар да кертелгән.
Бу чемпионатка төрле шәһәр һәм районнардан гына түгел, хәтта хәрби хезмәттән дә кайтучылар бар. Ил каршында изге бурычны үтәүче арча егетләре Самардагы хәрби частьтән туп-туры Казанга килгән. Бил алышырга дигәндә командир көрәшче солдатларны туган якларына җибәргән. Без менә ярты ел служитәбез инде. Монда кайткач, бу ярышка кайткач, армиядә служит мәндә шикелле, без менә өйдән генә ярышка килгән шикелле булып китте үземә. Көрәшне мавыктыргычрак итү өчен ел сайын кагыйдәләргә яңалыклар кертелә, аларга яраклашырга да вакыт кирәк. Яңа бит инде ул, мин әйтәсе килә инде ул тормышалга бара, әкертен генә бөтенесе кирип бетер, үз урынын алыр. Көрәш елдан-ел киңрәк мәйданнарга, халыкара дәрәҗәгә чыга. Универсиада, дөнья чемпионаты һәм бу әле чик түгел. Татарстан чемпионаты Россия күләмендәге бәйге караганда да кискенрәк үтә. Көндәшлек көчле. Күптәннән традиция шулай килгән бит инде, ул башкача була да алмый. Әгәр дә республикабызда безнең 2 миллионнан артык татар яши икән, татар көрәшен үзәге бездә булырга тиеш. 400-дән артык көрәшче арасында иң югары нәтиҗә күрсәтүчеләр Татарстан җыелма командасына сайлап алына. Түбән Каманың нефтехимик хоккейчылары кунакта тракторга җиңелде. Исәп Чиләбе хоккейчылары файдасына 3-2. Акбарс Магнитогорскида Металлургка каршы уйнады. Әлеге көндәшләр арасындагы ярыш һәрчак финалга тиң. Бу ел Казаннан килгән кунаклар көчлерәк булып чыкты. Исәп Зиннәтулла Биләлтинов уенчылары файдасына 3-2. Иртәгә Акбарс кунакта ярышу сериясендә Екатеринбург базында автомобилист белән көй сынашачак. Казанда бу көннәрдә фехтование ярышлары бара. Бүген Казанда фехтование буенча Россия күләмендәге ярышлар башланды. Анда 24 яшькә кадәр булган спортчылар чыгыш ясый. Башкортстан, Киров, Мәскәү, Новосибирск, Омск, Самара, Санкт-Петербург һәм башка төбәкләрдән катнашучылар килгән. Бу турнирда Татарстан данын 16 вәкил яклый. Алар арасында спорт стасы Рафаэль Захитов, Дмитрий Евгеньев, Кирилл Моисеев һәм Дмитрий Чернявский да бар. Спортчыларыбызга уңышлар телибез. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, алдагы ял көннәрегез мотор һәм файдалы үтсен. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Ноябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Фармте клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциясыз аденома белән простатитны дәвалыйлар. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта болытлы һава, урыны белән явым-төшемнәр көтелә. Республикабызда төнлә аязучан болытлы һава, көндез урыны белән кар бураны көтелә. Иртәнге сәгатьләрдә 12 градус салкын, аязганда -16 градуска кадәр җитә. Төн якын чыгышта температура -6 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида болытлы һәм карлы һава торышы көтелә. Якшәмбе көнне дә һава шартлары әллә ни үзгәрми. Шимбә төньяк көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава 5 градуска кадәр суык. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә урыны белән көчле җил һәм кар бураны була дип фаразлый синоптиклар. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава, температура -4 градус. Табигатьне кояш җылытса, күңелләрне әниләребез җылыта. Якынлашып килүче бәйрәмегез белән сезне кадерлеләребез. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Ост медицина үзәге операциясыз һәм протезсыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. Заманча технологиялар ярдәмендә үз эшенең осталары тулы канлы тормышка кайтырга булышырлар. Артрит, артроз, бүсер, операция. Туктагыз, кискен чаралар кулланмагыз. Умыртка баганасы, буыннар авыртса, доктор Ост клиникасы белгечләренә мөрәҗәгать итегез. Монда тирә хәрәкәт аппаратының иң катлаулы авырларын авыртусыз һәм операциясыз дәвалыйлар. Сәламәтлегегез өчен тәҗрибәле табиблар командасы җавап бирә. Заманча медицина җиһазлары белән дәвалау һәм комплекслы игътибар каралган. Безгә килегез. Бирдә сәламәт һәм тулы тормышка кайтырга бик җиңел булуына ышанырсыз. Мама – самый главный человек в жизни. Потребительский кооператив «Семейная копилка» в честь Дня матери объявляет акцию. Только с 21 по 23 ноября действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843 239 17 36. Улица Чистопольская, 55.
Һава торышы чыгарылышының иганишесе семейная копилка кулланучылар кооперативы. Вакыт бара киремегез арта. Сезне Казан шәһәре Чиста Юрама 55-нче йорт адресы буенча көтеп калалар. Белешмәләр өчен телефон 239 17 36. Башкалабыз Казанда кар явачак. Температура -6 градус. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегезне саклagыз. 24 ноябрь көнне тантаналы бәйрәм Галамарт кибете ачыла. Бәйрәмне әзерләүчеләр сезнең өчен бәйгеләр, бүләкләр һәм артистлар чыгышын тәкъдим итә. Төп бүләк телевизор. Сезне 24 ноябрьдә 10ннан кичке 7гә кадәр Футчика 90 адресы буенча Франц сәүдә һәм күңеләүче үзәгендә көтеп калалар. В Казани в торговом центре «Франт» открылся магазин «Галамарт». Выбор товара огромный, цены низкие. Спешите за покупками.